Күңелдә йөрткән сорауларга Аллаһы Тәгалә күп вакыт уйламаганда гына җавабын да бирә. Юлларда әйләнә тирәдәге йортларны күзәтеп барырга яратам. Үзем Арча кызы булгач, туган якка кайтканда, Арча тау башындагы шушы йортны күптәннән күзли идем. Кемнәр яши икән монда? Нинди бәхетле гаилә дип. Чөнки кайчан карама биредә хәрәкәт. Я тракторлары кабынган, я хуҗабикәнең ишек алдында мәш килеп нәрсәдер хәрәкәттә булган вакыты. Һәм бүген Искәндәровлар гаиләсе белән күрешергә дип билгеләнгән адреска килеп туктагач, минем сорауларга җавап табылды. Ул җаваплар сезнең өчен дә кызыклы булыр дип өметләнәм. Бу йортның хуҗалары Алмазның да, хәләле Раниянең дә төпле нәсел баласы булуын ихаталарына күз салуга ук чамалап була. Капка төпләреннән үк тәртип каралты курада. Яз кояшында иркәләнгән писекәйгә дә, хуҗалыктагы мал туарга да чын хуҗаларча кайгыртулы караш. Бу бөтенлеккә гаиләдәгеләрнең һәрберсе үз хезмәтен кертергә омтыла. Һәрберсе үзенчә тырыша. Тырышлык дигәннән шуңа тагын үҗәтлек тә истәлгән максатчанлык яшәештә нинди генә эшкә тотынсаң да кирәклеген аерым искәртү кирәкми Искәндәровларда. Бигрәк тә уллары Ислам белән Ильяс моны инде кечкенәдән үк уйларына беркеткән. Татар көрәше буенча зур җиңүләргә ирешү нигезендә шушы сыйфатлар. Икесе дә бик җиңәм дип, шөгыльләнәм дип, тырышам дип ириләр тренировкага инде. Кайсы бер тренерга килә, идән чыгып китеп, спортзалга гына килә, уйнар өчен генә. Булар инде реально спортзалга килә, шөгыльләнәм дип, ирәнәм дип, җиңәм дип инде, ниндидер яңадан-яңа уйларга менәм дип инде. Фәнил әфәнде, Искәндәровларны чакырып булыр микән монда таба? Икесендә. Рөхсәт булырмы? Ильяс, Ислам. Хәлләрегез ничек? Эштән бүлдек инде сезне бүлергә ярыймы соң мондай тренировкаларда? Нәрсәсе белән җәлеп итә шушы татар көрәше? Ни өчен шушы спорт төренә килдең син? Әтиң дә көрәшче түгел югыйсә? Ну, берсендә әти биреп караган иде. Шуннан үзебезгә кызык иттек. Үзебезгә кызык булды. Бик ошый иде көрәшү вакытында. Хәзердә бик артыгыз нибез. Сезнең өчен иң читене, иң кыены нәрсә көрәштә? Авылга генә тренировкаларда. Ну, көрәшергә барырга чамасы җиңүгә Кызып китәсең. Шушы тренировкаларның нәтиҗәсе буладыр инде. Атнага 5 көн тренировка дип аңладым мин. Укырга вакыт. Колай да укырга. Абитансы бик күп вакыт кала икән. Тренировкалар кич белән 6-да һәм 8-нче шулай. Әйбәт укыйсыңмы соң? Эшләр бармы? Газар булып була. Дәресләрне әзерләмичә барган вакытлар буламы? Була. Анда булса утышлар белән яшәп, я соңрак киләсең ише. Шулай. Барыбер инде вакытында тапшырасыз бөтен фәннәрне. Адәм баласының холкындагы юлыннан тайпылмый атлау дигән сыйфатлары тәрбия белән ныгый. Ата-ана нәсихәте белән салына бу нигез. Спорт йыгынтысында куәтләнеп, яңа үрләргә омтылышка әверелә. Омтылышлар ул инде ният дигән сүз бу егетләргә. Баланың ирешкән нәтиҗәсе ата-ана өчен ул йөзләтә, меңләтә зур сөенеч үзләренә караганда. Менә аларның уңышлары синең өчен. Ну, аларның уңышлары инде безнең өчен бик зур дәрәҗә инде. Инде менә хәзер улы улым 2 тапкыр Татарстан чемпионы, 2 тапкыр Россия чемпионы булды. Кичкенәсе менә быел беренче тапкыр Татарстан чемпионы, Россия чемпионы булды. Бу безнең өчен бик зур горурлык инде. Даже ярышлар вакытында шул хәтлек дулкынланабыз, даже карап та булмый менә шул ярышларны. Тормыш иптәшем бетнә карый алмый инде. Ул сразу чыгып китә ярышлар вакытында. Ну, мен инде барбер тегәзрәк әти ягыннан поддержка булсын дип үтүзәбез инде. Үзебезнең нәрсә кичергәнне үзебез генә беләбез инде. Шушы уңышларның нигезендә иң әүвәл нәрсә икән? Ну, үзләренең тырышлыклары инде. Без мәҗбүр итеп җырта алмыйбыз тренировкага берничек тә үзләренең тырышлыклары. Аларның менә бер кайчанда без бүген тренировкага менмибез дип әйткән көннәре юк. Ярты сагать алдан инде алар уже бөтен сумкаларын әзерләп, бөтен киемнәрен әзерләп, безнең аларга бер нәрсә әзерләп биргән юк. Теге
мактанып та әйтү түгел, ничә ел садикка йөрделәр, безнең аларны бер тапкыр уяткан булмады иртә белән. Әйдәп торгыз садикка барасы бар дип. Бер тапкыр мәктәпкә уяткан булмады, менә бу чын дөресе. Бер тапкыр тренировкага да безнең аларны эндәп җибәргән юк. Алар бөтенесен үзләре белеп эшлиләр уйлап. Без үзебезнең кулдан килгәнчә инде әти, әни, әби бабайлары нәрсә белән булышалар. Минем әти дә намазда, әни дә намазда, тормыш иптәшемнең әнисе дә намазда. Алар инде бөтен намаз вакытларында шушы балаларның көрәш соревнованиялары булган көннәрдә инде укып, теләп торалар инде. Без инде үз чиратыбызда бөтен соревнованиягә барырга тырышабыз, бөтен ярышка барабыз, алып кайтабыз дигәндәй Жүртәбез инде кая кирәк, шунда жүртәбез. Алар эшләсеннәр генә үз эшләрен генә, көрәшсеннәр генә. Җыри алганда җөрергә тырышабыз, чөнки ул бер мизгел генә, алар хәзер зурайып чыгып киткәч, алар белән бик җөреп булмаячак. Шуңа күрә пока бу мизгелләрнең кадерен белеп калырга тырышабыз әле без. Баласының һәр адымы әти-әнинең йөрәге аша үтә. Әмма бу аның өчен фикер йөртү дигән сүз түгел. Акылың белән үз хаталарына юл куюда, ялгышлардан саклауда кирәк. Үзеңнекен читкә куеп, газизең дип, бала өчен күп нәрсәне икенче планга күчергән чаклар азмы? Яшәештә һәр гаиләдә үзенчә яңгырый бу мизгелләр. Рания, сезнең белән күрешергә кайтабыз дигәч, безнең гаиләнең яратып ашый торган камырдан эшләнгән шүлмәктәге ризык бар. Мин сезгә шуны әзерләп күрсәтермен мөгаен диде. Нинди ризык икән бу? Ул безнең тише камырга ясала инде. Минем малайлар аны бик яратып ашыйлар. Мин аны һаман пешерергә тырышам. Барысы да үзегез эзләп тапкан, үзегез хезмәт белән булдырган хәләл ризык инде. Әйе. Бәрәңгесен дә удыртасыздар. Бәрәңгесендә утыртабыз. Малда асрыйбыз. Әлхәмдүлиллаһ. Арча бит инде шәһәр җирлеге. Шәһәр җирлегендә мал асрау бик җайлыга туры килмидер. Бернинди уңайсыз яклары да юк. Инде һәм малайлар, Аллаһка шөкер, алар карыйлар бөтенесен. Элек алмаз белән икебез карыйдырыйк инде. Аңлавымча син КамАЗда да йөри аласың, тракторда иярлисең икән, хатын-кыз эшләрендә ялт итеп башкарасың. Кайсысы күңелеңә күбрәк ята? Кайсы эшләр? Бөтенесе дә һәрбер эштә Фәридә урынлы. Ничәтәсен инде бөтен җиргә дә өлгерергә кирәк. Үзебезнең җирләр булгач басуда да чыгып, иптәшемә дә булышырга кирәк. Менә әле кухня тирәсендә булышып алды, гомер үтә инде шушы кухня тирәсендә дип. Булышамысың дөрестән дә? Булыша, алмаз, Аллаһка шөкер, бик булыша. Татар халкы әйтмешли, егет кешегә 70 төрле һөнәрдә аз диләр. Безнең алмазга килгәндә аңа 100 төрле һөнәрдә аз. Аның эшләмәгән эше юк, Аллаһка шөкер. Булыша, балалар уны үстерешергә дә булышты. Өйдә дә һәр вакыт булыша. Әти-әни өчен балаңның матур гаилә коруы зур сөенеч. Бу яктан аларның күңеле тыныштыр дип уйлыйм. Үз авылыңда үскән кызны сайлагансың. Әллә ул сине сайладымы? Ул бик кызык булды инде ул. Без бит Рания белән икебез дә авыл мәктәбендә дә бер вакыттар укыдык инде. Шилегә менгәч тә бер вакыттар укыдык. Бер-беребезне туганнан беләдер инде. Менә ничектер шулай туры килеп чыкты. 2000 елның 14 апрелендә беренче тапкыр сатып кайттым да мин аны. Аллаһның рәхмәте белән, менә шуннан соң без 7 ел очрашып йөрдек. Әтиләр, әниләр сөенгәннәрдер дип беләм инде, белеп үскән үзебезнең авыл кызы, тем более безнең әтиләрнең дә тормышлары бик матур, әби белән бабайларның да тормышлары бик матур. Алар берсе белән берсе бик матур аралашып яшиләр, кода-кодагый булып уйлактан. Әйбәт, Аллаһка шөкер. Тормышта сезнең менә көндәлек мәшәкатьләр, бөтенесе бүленеп, чиратлап куелып эшләнеләме? Әллә инде ничек бар, шулай табигый җайга гына барамы? Төрлечә була инде. Алмаз безнең ул бик кызу кеше. Аның бүген иртә белән башыннан нинди уй килә, ул җаны көн дәвамында ул эшне эшләргә тиеш. Булай планлаштырып эшлибез инде күп очракта. Аңа җайлашып бетеп буламы соң? Ничә сәгать эчендә генә? Була. Тукташу дигән вакытларың бармы Алмазга? Кызуламый тора әле дип. Тормыш булгач була инде, нишләп инде әйтәбез. Мин үзем дә әкрен кеше түгел, без бик кызу кеше икебез дә. Бер-беребезгә җайлашабыз.
Сиңа күбрәк менә бөтен нәрсәнең бер юлы булуы кадерлеме? Әллә әкренләп адым арты адым килү күңелеңә рәхәтлек бирәме? Ну, мин характерым буенча, бәлки Рания да әйткәндер инде, кызу кеше, мин кайбер көнне иртә белән торганда үземә нәрсә кирәген үзем дә белмәскә мәгълүм. Шуңа күрә, күбрәк инде хәзер барбыр яшь барган саен эшне планлаштырырак эшләргә тырышабыз. Яшәрәк вакытта әзрәк теге уйламыйчарак эшләгән эшләрдә булгандыр инде, анысы булмагандыр дип әйтмим. Күбрәк хәзер инде шул план корып, балалар белән дә киңәшләшәбез хәзер, чөнки алар хәзер берсе 14 яшь, берсе 16 яшь булсалар да, алар теге кичкенә бала шикелле түгел, алар үзләре дә эшне бик уйлап эшләргә яраталар. Бик пөхтә алар мин ул яктан. Шуңа күрә без аларның киңәшләренә колак салырга тырышабыз. Кайбер вакытта була, менә мәсәлән безгә ошый нәрсәдер, аларга ошамый. Әкренләп шушыны уйлап карасаң, кайбер вакытта балаларның даже дөрес булганлыкларына да без инанабыз да, шуңа күрә менә ярый шул вакытта балалар эшләгән без дип тапкан вакытлар бар. Үзләренә әйтәсезме соң андый вакытта? Менә сезнеке дөресрәк булган. Әйтсәк, аннан соң мактанырга мөмкин дә, шуңа күрә кайбер вакытта әйтмичә калдырабыз. Уллары артыгын мактана торган егетләр түгел. Хуҗалыкта, кыр эшләрендә алларына карап, күп сөйләми генә эшлиләр. Хезмәтнең тәмен белә Ислам белән Ильяс. Үзе көч куеп тапкан мал, иң бәрәкәтлесе дә, кадерлесе дә икәнлеген әти-әниләреннән, әби-бабайдан күреп үсәләр. Иң беренче тапкыр басуда эшләгән вакытта иде. Утырып кына кара диде. Шуннан соң үзем дә кызыгып киттем. Шунда басуда күп форум булган җирдә иртергә өйрәтте безне. Әтигез дә, әнигез дә менә без икебез дә тиз-тиз эшләгәнне яратабыз, кызурак эшләр инде диде. Шушы кызулыклары сезгә дә тимиме соң? Кай вакыт? Бар, кызулыклар. Ладно, иншалла. Тем более мин әзрәк шунда әкренрәк кеше. Уйлап эшлисеңдер син, әкренлек түгелдер ул. Шулай дип әйтсәм була. Нинди алар сезнең әти-әниләр? Дөресен генә. Дөресен, безнең өчен алар душ шикелле, һаман дуслар шикелле сөйләшәбез бер-беребез. Кирәк вакытта тавышта күтәреп алган вакытлар инде. Бик әйбер инде. Добрый. Безнең өчен. Мәрхәмәтле. Мәрхәмәтле кеше. Әтиләре белән басу кырлар урар чакларны айра да бер дулкынлану белән көтә егетләр. Газиз кешең белән серләшү, аңлашу да, эшкә өйрәнү дә җанга якындыр шул ул чакта. Мөстәкыйль тормыш башлаганда әти-әниләр ярдәм итәргә тиеш микән балаларына? Әз генә финанс яктан анда булышу ул мин зыяндыр дип әйтә алмыйм. Но күбрәк үзләре эшләп, үзең тапкан мал ул барбер кадерлерәк булай. Бер генә пример китерәсем килә, минем ике малайның да теге тауда йөри торган мотоцикллары бар. Алар аны үзләре эшләп алдылар. Менә шушы мотоциклларын алар жуып, чистартып, кадерләп кенә тоталар, чөнки алар аны беләләр ничек иттереп эшләнгән, ул акча ничә сумга алынган. Шуңа күрә үзең тапкан мал инде. Әмәлен дә, гамәлен дә беләләр инде. Әйе. Үскән вакытта менә шундый тимер-тимер арасында кайнашу бар идеме соң үзеңнең? Әтигә ярыпмы? Бар. Безнеке күп вакытта эләгәдер малай кеше эшләре. Әти янда булдык инде һаманда. Мал тоже шул тимер-тимер арасында үстек инде бездә. Шуннан да әзрәк барбер өлеш кергәндер инде дип беләм. Эшне эшләтеп үстерделәр безгә. Хәзерге тормышта ул бик кирәк. Шуңа күрә балаларга да, үзенең малайларга да һаман менә шуны эшләгез дим, хатын-кызга аерым эш юк, ир кеше белән аларның эшләре аерылмый. Малайларының әти-әниләре үзләре күргән тәрбия нигезендә бу җиткерүләре буыннар ныклыгына бер дәлил. Рания да, Алмаз да үзләре ишле гаиләдә үскәннәр. Күмәк эш, туганнарның кайда да бергәлеге күз алларында булган. Хәзер дә дәвам итә. Балаларның тату торуында ике кыданың мөнәсәбәтенең өлеше ничегрәк икән? Ике якта бер тигез булгандыр өлеше. Алар ягыннан да, безнең яктан да бик әйбәт паралары икесе. Аларны минем килен дип әйткәнем юк. Мен кызым тукмына йөрим. Ватмасай, менәләр алар ярты көн бер бездә торалар, яртың бер. Алар аша китәләр хәтемне. Менә шундый бер семьяшка йөрибез инде без.
Эшләрне дә шулай тигез беләләрме соң? Ике йорт арасында. Шулай. Булышып, һәрберебезгә нигә хайваннар суясы булса, менә күпче бергә җыелышып, теге күмәкләшеп, теге кешегә нигә әйткән юк инде. Әле моңа Аллаһка шөкер. Дигәндә мондый тавышлар булмады. Бик матур тордылар, моннан булсыннар. Менә шушы тавыш чыкмауның теге тигез генә баруында ир-атның сабыр булу кирәкме? Хатын-кызның күбрәк сабыр булу кирәкме? Фәридә хатын-кызны күкрәк тормай. Ул яса кая бара ир кешене. Аллада артта дигәндәй хатын-кыздан күп сара тора ул. Без күпчелек кичләрен эштән кайткач бөтенебез дә җыелабыз залга. Ял итәбез телефоннан, эштән, дөнья мәшәкатьләреннән дип инде бик рәхәт шул вакытта, Аллаһка шөкер. Менә шулай кемнең нинди кызык бүген көн дәвамында кемнең нинди кызык историясе булды, шулар турында сөйләшеп, шулай сөйләшеп торабыз. Семья ул кечкенә генә дәүләт дигән сүзләрне ишеткәнегез бар бит инде. Менә ул бик дөрес сүзләр. Чөнки һәрбер семьяның аның үзенең законы бар. Мәсәлән, һәр гаиләнең. Ул менә минем гаиләдә булган законнар, ул мәсәлән күршедәге гаиләгә алар бөтенләй икенче төрле законнар. Шуңа күрә һәр гаиләнең үз законы. Әти-әниләр үзләренчә дөрес яшәгәннәр, балалар үзләренчә дөрес яшәргә тиеш. Менә без балаларны шушы темага без сөйләшүләр алып барабыз. Менә мин күпчелек вакытта малайларга әйтәм инде теге, менә мин сезнең шикелле теге әти белән әни, әти белән балалар шикелле сөйләшмибез дә без алар белән кайбер вакытта теге дусларча гына сөйләшергә тырышабыз, чөнки алай күбрәк аңлыйлар алар. Менә мин теге әйтәм инде аларга, улым теге кайбер вакытта бит инде була шундый теге четерекле моментлар, теге әни дә белми аларны кайбер вакытта булай бит әйтәләр, теге малайлар әнигә якынрак диләр. Әмма дә ләкин әти кеше аңлата торган сүзләрне әни кеше аңлата алмый инде ул беренче чиктә. Шуңа күрә һәр гаиләнең үз законы бар, менә шул законнарга таянып яшәргә тырышабыз. Яратам дип әйтәсеңме соң шушы эшләр, шушы мәшәкатьләр арасында? Әйтәм. Әйтмәсәм үпкәлидә ул. Шуңа күрә әйтергә тырышам, онытмаска тырышам әйтергә. Ул да әйтә. Ранияның иң яраткан җире аның инде кухня. Ул шул кухнясына бер кирип китсә, ул ашарга биктән пешерә. Ул көн саен инде дә булса үзенчә ризык пешерергә тырыша. Ул шул кухняга кирип китсә, мин кайбер көн инде шушында телевизор карап ятып торган булам да инде шуннан соң инде туеп чыгып китәм, ник чыкмыйсың инде син кайчан бетә инде ул эшең дип. Эше күп булса инде кайбер вакытта чыгып, аның янына чыгып гармония бутырам шунда җырлап. Бар инде без бик күңелле яшибез без. Без теге бер төсле генә менә көн саен теге кайттың киттең, ашадың, җыкладың, кайттың киттең, ашадың, җыкладың гына түгел, безнең яшәү рәвеше көн саен ничектер бер үзгәреп тора дип әйтсәм дөрес булыр. Кемнең беренче мәхәббәте булды икән? Без Иң әввәл. Рания турында әйтә алмыйм, минем чынлап яраткан ул Рания инде беренче мәхәббәт иде. Очрашып йөргән кызлар булды, мин булмады дип әйтмим. Чынлап яратканы ансы инде Рания генә булды. Мин Раниягә йөри башлаганда сразу әйттем, без өйләнешәбез, гаилә корабыз дип, менә ул ялганнарга белмәс, миягә башта ук әйтте. Бер-берегезнең беренче мәхәббәтеме сез? Әйе. Менә сөйләшә эшләгәч, берсенә капкач сабы да җитмәде әле монда. Ярар, сабы булмаса да шулай, Алла теләсә. Менә хәзер без аны пишкә тыгып җибәрәбез. Хәзер тәрне булып пешеп чыгачаклар. Шушы яктан, шушы туфрактан без җир кешеләре инде дисәләр дә Искәндәровларның иҗатка тартылган шәхесләр икәнлеге, иҗатка тартылучы җаннар икәнлеге шушы табынаны күренә. Чөнки табын әзерләү, ризыкларны өлгертү ул үзенә күрә бер иҗат. Менә Алмазның иҗаты да монда, Раниянеке дә, әбиләрнеке дә, ки яктан да әниләрнеке дә. Барысы бергә җыелгач, күңелдә дә шундый иҗади бер халәт барлыкка килә торгандыр. Алмаз әле шигырьләрдә яза, әйтми генә. Шигырьләре яза менә. Әйе. Иң беренче син укыйсыңмы соң шигырьләр? Әйе, безгә укыта инде шигырьләрне. Күңелгә килгән берәр куплеты бармы монда хәзер? Юк. Истә калдырасыңмы соң үзең язган шигырьләрне? Юк, мин язам да шуның белән җавалау. Теркәп бармыйсың инде? Юк, теркәп барган юк. Шушы җир эшенә генә түгел, җыр-моңга тартылу, матур, нәфис сөйләмгә тартылу, ул әнидән бирелгән микән күбрәк, әтидән микән, ничек уйлыйсыз? Мин үзем яшь вакытта
Жырлый торган инде. Ул кырда концертлар куеп жүрдек инде. Мәктәптә укыган вакытларда да инде. Атасы да җырлый. Әйбәт җырлый. Гармунда да уйный. Гармунда да уйный. Барыбер әни күңеле бит инде ул олы тормышка чыгарганда, менә бу һөнәрле булса, теге һөнәрле булса, бәхете булса дип теләкләр белән узата. Үзенең нинди хыялы булган, үзенең шул эшендә эшләр җыри инде ул. Барыбер җырлап та җыри, үз эшендә дә эшли, басуында да эшли. Кияүне сынап та торысы булмаган индеме? Сөйләп бар. Ие. Үз авылыгызны булгач. Ие, үз авылыбызныка Аллага шөкер кияү. Бик акыллы, бик тәртипле, бик ярдәмчел, гел булышырга тора. Кыз сырарга бик матурлап чыкты дидегез. Менә шушы кыз сырау белән, никах белән, туйлар итү белән бәйле сезнең авылга гына хас булган традициялар бармы? Безнең авылда күбрәк үзенең авыллар белән Никахланалар инде. Гаилә коралар. Күбрәк менә минем хатында авылныкы, хакыдарым хатында авылныкы, шулай менә авылда менә мин бу кызда авылга чыкты. Инде әле әйтергә итерәк малай да авыл кызы белән йөри, авылныкы инде. Безнең абый тоже күрше авыл кызын гына алды инде. Апай тоже күрше авылга гына кияүгә чыкты. Читкә китеп бит нитеп читтән үзә бирмиләр. Нинди булырга тиеш икән җегет кеше, гаилә корганда бигрәк тә. Эшчән булырга тиеш. Үз сүзе өчен җавап бирәдер инде. Алар әтиләренә карап өйрәнә инде. Biz şuna göre менә өйдә безнең аларны артык тәртипләгән, тәрбияләгән юк. Без үзебез үрнәк күрсәтергә тырышабыз инде күбрәк. Менә алар каникулда авылга менеп китәләр инде, мин шул сәгать мишәләр тирәсендә бер иртә белән без 7дә эшли башлыйбыз инде. Мин төбешемдә мин әнигә шул сәгать 7ләрдә шалтыратып алам инде. Әниме әйтәм, ничек малайга җыклыймы дигән булып инде кутыртып, әни җыклыйлар, 6нчы яртыда утырып утырдылар инде. Алар каникулда да җыклау дигән нәрсәне белмиләр инде менә. Аның ул канга сеңгән. Алмазның тагын бик матур бер гадәте бар икән әле. Ул хатынын ничектер сиздерми генә мактый белә. Бик тәмле пешерә инде ул дип әйтеп куйды җайлап кына. Аннан соң бергәләп җырлыйбыз, ул миннән матуррак җырлый дип әйтеп куйды. Менә шушы хөрмәтен дә, итифатын да шулай җайлап кына сиздерә. Шушы җырлауны тикшереп карыйбызмы соң инде җырлый микән, Рания, юк микән? Аты белмичә кайып китәбез бит. Olmaz arttıra, jırlıyız mı? Ondan da matırlılarım indi. Elek birge konsertlar koyup жүрді indi oldu. Atna sayın başlı konsert koyadırıyıq biz. Teatrlar öğrenip koyadırıyıq biz. Bizden balashaq, bizden yaş vaqtlar bik көңіллі. Әйді, тавышын. Құдалар ойнай, құдағый жырлай. Бабай тоже баянда ойнай. Биктен ақына отыралар. Әби тоже жырлай. Біз қушылабыз ғына деп. Тамшыға жыйыла, йылғалар йылғаға қушыла, барлашып үшуші қышларының қанаты бәхеті құш була. Өмірінің асылын аңлағыз, яратқан ярларсыз қалмағыз, бар дүния отында янығыз, жалғыздық отында янмағыз. Ялгызлык отында янмагыз дигән шушы мәгълүм җыр. Һәм бар дөнья утында түгел, бар дөньяның фақат матурлыгын күрергә тырышып, фақат аннан яхшы якларын гына үзегезгә алырга тырышып, һәм үзегез дә яктылык таратып яши торган гаилә. Тапшыруның башында менә шушы йортта нинди бәхетле гаилә яши икән дип, еш кына үземә сорау бирәдерем, үтеп киткәндә дип башлаган идек бүгенге чыгарылышны. Һәм инде мин бүген шушы сорауыма җавапларны сезнең белән килеп аралашкач таптым. Аллаһ Тәгалә менә шушы матур күрешүне насыйп итте безгә. Бик зур рәхмәт безне шулай ачык итеп каршы алганыгыз өчен. Һәм мөхтәрәм тамашачыларыбыз, һәрберегезнең күңелендә булган сорауларына җаваплар үз вакыты белән табылсын иде. Киләсе гаилә учакларында да.
Çeşekler şeşkege uğrile, sudağı balıklar da birge. Yaratkan eşinni tabarga, saylanma bəxtin faktına. Ömrünün asrını anlağız, yaratkan yarlarsız kalmağız. Var dünya utunda yanırız, yalnızın utunda yanmağız. Var dünya utunda yanmağız.